Хәерле көн, хөрмәтле милләттәшләребез! Дөнья студиясендә кунак бар. Ул бик күпләребезнең яраткан җырчысы, яраткан җырчыбыз, Татарстанның халык артисты Фән Вәлиәхмәтов. Хәерле көн, Фән абый! Хәерле көн, исәнмесез! Ниһаять, без сезнең белән студиядә очрашырга вакыт таптык. Сез киләсез дә китәсез, очрашырга һич вакыт булмады моңа кадәр. Менә Ходай һәр нәрсәнең вакытын үзе бирә торгандыр инде ул. Шулайдыр инде, әйе. Фән абый, менә күптән түгел генә юбилеегызны билгеләп уздыгыз. Ничек соң 70 яшьне узып китеп, бу якка чыккачтын аерма сизеләме кеше гомерендә? Аермасы аның 60 яшьтән үк сизелә башлаган иде инде. Уже теге өлкәнәю ягына аяк атлыйсың бит инде. Төрле-төрле уйлар керә, менә төнлә уянып китәсең дә уйлап ятасың. Теге гомернең ниләре бит инде, санаулы гына калып бара. Олы кешеләр шулай ди торганнар иде. Нишлисең инде? Туктатып калып. Әйе. Барыбыз да Ходай кулында бит. Ходай кулында, әйе, дөрес әйтәсез. Инде теге әллә нинди зур планнар, алда шулай итәрмен әле, болай итәрмен әле дигән планнар да юк инде хәзер. Ходай Тәгаләгә көндә уянгач рәхмәт әйтергә кушалар бит. Ни өчен дигәч, чөнки сине уяткан өчен дип әйтәләр. Ди. Менә көндә уята бит инде, Аллага шөкер. Рәхмәт әйтергә кирәк. Көндә торгач, Ходай Тәгаләгә, бүген дә уяттың әле мине, рәхмәт дип. Әйе. Шуңа сөенеп яшәргә. Сөенеп яшәргә, әлбәттә. Ул бит инде яшьне сорап тормый, 70-тә буласыңмы, 35-тә буласыңмы син, 20-дәме син, менә Ходай биргән гомерне яшибез. Менә булган гомернең бәрәкәте булсын, шулай бит? Амин. Әй, шулай дип әйтергә кирәк. Булды төрле чак булды, булды да инде узды. Күрде башлар төрлесен, кадерле бүгенгесе. Күрде башлар төрлесен, кадерле бүгенгесе. Бүгенгесе кадерле, өзеп тора бәгырьне. Эх, матур яшисе иде алда калган гомерне. Бүгенгесе кадерле, өзеп тора бәгырьне. Эх, матур яшисе иде алда калган гомерне. Җитәр җитмәс ризык кабык кияр көймәс үссәк тә, безнең яшьлегебез бит ул ничек кенә дисәк тә. Безнең яшьлегебез бит ул ничек кенә дисәк тә, бүгенгесе кадерле, өзеп тора бәгырьне. Эх, матур яшисе иде алда калган гомерне. Бүгенгесе кадерле, өзеп тора бәгырьне. Эх, матур яшисе иде алда калган гомерне. Фән абый, менә сез инде сәхнәдә, татар сәхнәсендә шактый еллар милләттәшләребезгә тальян моңын, татар җырларын сеңдергән кеше. Менә бүген сәхнәгә чыгасы килеп торамы? Төрлечә булып китә инде. Теге элекке кебек үк теге Атлыгып тору юк инде. Андый нәрсә юк инде. Чакырсалар, барып җырлап кайтыр идем дип, ә үзеңә оештырырга бик авыр бит инде хәзер. Хәзер җырчылар да күп, артистлар да күп дип әйтергә кирәк инде. Ә безнең кебек теге өлкән яшьтәгеләргә инде теге син әле абзый туктап тор дигән кебегрәк, шундый кайда барып кем белән сөйләшсәң дә, менә ул килгән бит әле, аныкын үткәреп җибәрик әле концертын, аннан соң тик айда шулай булачак әле. Шулай итеп бер ярты елга күчерәләр дә куялар. Әйе. Шуннан инде теге кәеф тә төшеп китә. Нишләп йөрим соң әле мин, өйдә генә утырыйм әле дип. Шундый уйлар күп инде. Инде теге атлыгып тору чыннан да хәзер кәмеде нык. Әйе. Менә гастрольгә чыгып китү дә ул бит инде өйдән чыгып китәсең, шактый бер, ике, өч, дүрт, биш көн. Барыбер тәрбия дә кирәк бит. Кирәк инде, ул хатын тәрбиясе түгел бит инде анда. Әйе. Күбрәк теге сухомятка дибез инде русча, шуны ашыйсың инде. Элегрәк без 88 концертка менә Башкорт дәүләт филармониясендә эшләгәндә эшләп китә торган. Җәйне күрмәдем мин, ничә еллар Уфада. Чәчү чәчкән чакта чыгып китәбез дә, урак ура уракны бетергән чагында кайтып керә торган идем, бәрәңге алган вакытта. Менә бит әле гаиләдә дә моны бит әле анда балалар да бар, өй мәшәкате дә бар, хуҗалык та бар. Хуҗалыгы бөтенесе инде минем хатыным җилкәсендә булды, балалар тәрбияләү, Хуҗалыкны алып бару, ул якта мин теге Табучы гына. Табучы гына, әйе, җаным тыныч инде ул мәсьәләдә. Моны аңа рәхмәтлемен инде мин гомер буе. Әлдә Шундый хатын эләккән дип, аны әткәй-әнкәйләр дә сөенде инде. Менә шул, чыннан да шул алып бара теге. Фәнил абый, менә мин сезгә ир-ат кеше буларак бер сорау бирим әле, сез ир-ат кеше буларак. Әйтәләр бит инде, хатын-кызга рәхмәт әйтсән, ул бик азынып китә диләр. Сез бу фикер белән килешәсезме? Аны ярты исәр атын мактар, теге бөтенләй исәр хатынын мактар дигән сүз дә бар инде ул. Мин инде теге хәзер ниндирәк нигә керәмендер инде, яртысынамы, теге тулаемынамы дигән кебек. Ну, гомер буе мактадым инде мин аны. Аның белән теге тормыш коруыма рәхмәтлемен дип кенә. Чөнки артистның төрле чагы була, төрле сүзләр ишеттерүләр күп булды бит инде, дуслар тарафыннан инде. Барсына да түзде. Менә хәзер инде андый сүзләр янамый инде безгә. Хәзер без теге олыгайдык. Дип әйтим инде, Зифа Нагаеваның җыры бар бит, бер вакыт кына дип. Бөтен әйбер дә бер вакыт кына була. Шулай. Әй, балалар үстерә торган чакларда, кешегә кирәк чагыңда, типсәң, тимер өзәрлек чагыңда, бөтенесен санап китә бит ул җырында. Әйе. Менә шулай. Хәзер инде теге авыртмый гына, чирләми генә, әзрәк тагы яшәсәк ие дигән уй беләнрәк яшәп ятабыз инде без. Ә, менә Фән Вәлиәхмәтовны Фән Вәлиәхмәтов итеп татар дөньясына җырчы буларак таныткан җырыгызны кайсы җыр дип саныйсыз? Башта шул теге Башкорт дәүләт филармониясендә эшләгәндә инде эзләнәсең бит инде яшь чакта. Фәридә апа Кудашева, Бәхти Гайсин бригадасында эшләп эшли башладым инде, антураж булып. Аннан Нәзифә Кадыйровага күчтек инде. Ул концерттан мин антураж шулай башланды инде. Фәридә апа туктап торадыр иде, олыгайды бит инде. Шул бер вакыт сорап куйдым Фәридә ападан, мин әйтәм, кайчан таныла башлау була инде ул, ничә, ничә ел кирәк аңа таныла башларга. Энем аның беренче 25 елы кыенрак була инде, диде. Соңыннан үзе килә инде ул әкрен генә, диде. Ну, 25 яшьтә пенсиягә чыгып китәсең бит. Әйе. Хәзер үк бүгеннән үк дигән сүзе булды инде ул аның. Җыр эзлә, үзеңнең тавышыңа бара торган, халыкка шул җырың белән син чыгып үзеңнең күңелеңдәгене әйтә алсаң, халык шуны матур итеп кабул итеп кул чабып каршы алса, шуннан тагын икенче җыр эзлисең бит инде, икенче пландарак. Менә шулай иттереп танылу башлана диде инде аннан, аңлатып бирде. Чыннан да, менә шул Сарманай дигән җыр алып чыгып китте зур сәхнәгә, тамашачыга танытты мине. Аны инде сорап та күп җырлаттылар. Инде урамнарда, теге вокзалларда йөрисең бит инде, кеше арасында йөрисең. Исемне дә белмиләр, ана теге Сарманай китеп бара, ана теге Сарманай дип чыш-пыш килә, халыктан ишетәсең. Әйе, әйе. Менә шулай итеп, шушы җыр мине халыкка танытты һәм нинди генә җыр җырласаң да, хәзер инде теге Сарманай җырлый торган җырчы чыга, аны кабул итәргә кирәк дигән кебек итеп, кар кешеләр уже теге залдан көтеп утыралар, теге кулларын чабарга теләп. Менә шуларны сизә торган идем инде. Нинди генә җыр җырласаң да кабул итәләр теге Сарманайны яраткан кебек иттереп кул чабалар инде. Кил әле һин Сарманайга, көтермен юл сатында. Һиңә бер һүз әйтәһем бар, тик икебез хакында. Сарманай, Сарманай, юлдарыңда осраштыр, Саргайтма безне болай. Сарманай, сарманай, юлдарыңда осраштыр, Саргайтма безне болай. Репертуарыгызда ничә җыр бар? Аны инде бик күп җирләрдә сорап йөрәләр, мин аның санын белмим инде, шул 1000 тирәсенә җитәдер. Мин 50 елдан артык бит инде хәзер. Әйе. Менә шуңа шулайрактыр дип үземчә фаразлыйм. Может, әзрәктер, бәлки күбрәктер инде. Фән абый, менә соңгы вакытларда концертларга да гармунсыз чыга башладыгыз, тальянсыз чыга башладыгыз. Менә бүген дә студиягә тальянсыз килгәнсез. Әгәр дә менә тальянсыз гына, акапелла гына бер үзегезнең күңелегездән хуш килгән бер җырны җырлап китегез әле дисәм, уйламыйча нинди җырны җырлар идегез? Хәзер аны тиз генә теге күңелгә дә килергә кирәк бит әле ул. Хәзер әйтә дә белмим инде мин аны. Шулай да. Әйе. Мин менә Илһам абыйның репертуарыннан отып җырлыйдыр идек яшь чакта теге. Сибелә чәчем, Сибелә чәчем, сибелә чәчем тарала. Йә утка сал, йә суга сал, йә кайгымнан арала дип. Әйе, сибелә чәчем. Әйе, бу теге әбиләр бәйләм бәйләгәндә, капка төпләрендә теге көтү көткәндә шушы җырны җырлап утыралар безнең якта. Әйе. Әкрен генә. Шуларның ниенә калып барам бугай инде, репертуарына хәзер. Фәнә, Фәнә абый, менә бит ул дөнья шундый. Бездән генә тормый язмыш, әйбәт. Кемнедер каядыр илтеп куя, кемнедер каяндыр алып кайта туган нигезенә. Сез дә менә Татарстандага да килеп яшәп карадыгыз. Яңадан үзегезнең туган якка, Шаран районына кайтып киттегез. Шулай инде. Кайтып китәргә нәрсә этәргеч булды кире Башкортстанга? Әнкәй чакырды, улым, картаеп барам, ярдәмче кирәк бит инде, янымдарак тор, диде. Ул Чаллыда квартира алгач, җиденче этаж, яңа йорт, җәяү менде ул. Көчкә менеп җитте инде, ах-ух килеп инде. Авыл кешесе өчен инде бу. Авыл кешесе, әйе. Аяклар авырта инде, гомер буе комбайнда эшләп, теге гел басып, штурвалны тибегән, аяклары нык сызлый әле. Шуннан калды инде ул дип. Улым, яшәүмени бу, диде. Сыерчык оясында яшисең бит, диде. Җиденче этажны шулай диде инде. Әйе. Кеше иртән торгач та җиргә аяк басарга тиеш. Монда бит җир юк. Ә синең аягың бит җирдән нәрсәдер алырга тиеш, энергия дип әйтә инде шул. Чыннан да шул лар бөтенесе дә җыелып-җыелып, аннан Фәнир дустым бар бит инде Калимов. Әйе. Абзый кайт, бергә яшәрбез әле, җайларбыз, өй салганда да ярдәм итәрем диде инде. Менә шуннан инде кайтып теге йөрәкләнеп дип әйтим инде. Үзебезнең район главасына кереп участок алдым инде, район район үзәгендә үзебездә, Шаранда, әйе. Шуннан инде китте, кирпечләр табып, фундамент ясап, аннан соң инде шул беренче елны инде хазблок дигән әйбер салып куйдым, мунчасы, келәте шунда булды инде. Шуннан инде өй башладым, менә шулай итеп әкрен-әкрен үзем Чаллыда яшим, үзем кайтып шул җәй көннәрендә инде төзелеш белән булышып, әкрен-әкрен менә Чаллыда 10 ел яшәдем. Шуннан пенсиягә дә чыгып киттем инде, яшь җитеп инде. Һәм йорт та төзелеп бетте. Кайтып яши башладык инде авылча. Шул мал-туар алып, кош-корт алып инде, хатын авыл кызы, шуларны ул теләде инде. Әле дә безнең бар барса да дип әйтергә кирәк. Әнвәр, ә ник сез Казанга Чаллыга килгән идегез яшәргә? Аның сәбәпләре күп инде. Теге иң төп сәбәбен әйтим инде. Үземнең ана телендә, саф татар телендә авыз тутырып җырлыйсы килгәннән килергә мәҗбүр булдым инде мин, рәхәтләнеп. Бернинди теге ни дә юк бит инде, рәхәтләнеп җырла, сүз әйтүче дә юк. Менә шушылар сәбәп булгандыр дип әйтәм инде. Һәм инде Сабантуйга мине җырларга чакырдылар да, Чаллы Сабантуена, Рәфкать Закич Алтынбаев иде ул вакытта, мэр города нинең инде, Чаллының. Минтимер Шәрипович та килә, ул тальян ярата дигәч инде, мин тальянны күтәреп барып чыгыш ясадым да, аннан үзләре янына чакырып алдылар. Матур итеп Сабантуй карап утырдык инде, өчәүләп дип әйтим инде. Менә шундыйрак фикер бар иде бит әле, син тальянда уйнап гомер буе йөри алмассың, олыгаерсың, диде Минтимер Шәрипович. Берәр монда сәләтле балалар күп, берәрсенә шушы һөнәреңне, уйнап җырлау һөнәреңне калдырасаң әйбәт булыр иде. Менә Рәфкать үзеңә Фатир да бирәм дип тора әле, дип шулай көлештеләр дә инде. Рәфкать Зәкиевич кулны кыса башлады инде, кулны авырттыра. Кулы көчле генә бит инде. Менә ачып җибәргән идем. Ачкыч дигәннән бар ди, фатирыңны барып кара ди. Аннан җавабым Уфада фатирлар алынмыйча интегүләр күп булды инде, рәнҗетелүләр тегелесе монысы. Күңел дә тулып китте, мин әйтәм. Аннан Әйтерсең инде, барып кара да фатирыңны, киләсеңме, күчәсеңме, дип әйтү юк, кайта, кайт диләр алар, кайт монда диләр. Нәрсә кигә икәнен соңыннан әйтте инде, синең без ишетеп беләбез, әниең Татарстанныкы бит, Ютазы районыннан. Кайтырга тиешсең дип шулай итеп. Шулай итеп. Мин әйтәм, мин барып карап та тормыйм, хәзер үк әйтәм. Кайтам дидем. Менә шулай иттереп Уфага кайттым да, хатынны, балаларны алдым да, машинага утырттым да, килеп фатирны инде карап кайтып киткән идем. Менә мин әйтәм, безнең яшәй торган җир шушы булачак, шул җиденче этаж дип әйтәм бит инде. Анда инде яшьрәк чак, безгә инде җиденче этажга менү әллә ни проблема түгел инде. Ә инде. Хәзер генә теге авыр Әйе. булыр иде дип әйтәм инде. Менә шулай иттереп без 10 ел Чаллыда яшәү бәхетенә Ә гаилә ничек кабул итте, Фән абый? Әле бит гаилә бар, өч бала. Гаилә, аны бит инде 13 квадрат метрда 5 кеше яшәгән җирдән ул безгә инде теге Җәннәт бакчасы. Җәннәт булды инде ул, ул теге фортуна дип әйтелә бит инде. Әйе. Кешедә бер генә була, үз гомерендә. Әйе, әйе. Менә булды инде ул фортуна минем өчен. Яшәп киттек, күнектек, теге һаман шул җыр яратучы апалар, абыйлар бар. Анда инде беренче көннән үк дип әйтмим, берничә ай яшәгәч, бер гармунчы әйтә, сезнең белән ди танышасы килә ди, бер семья бар монда ди, шул хәтле җыр-моң ярата торган ди. Хәлимә апа, Садыйк абый, аларның балалары инде. Шуннан кунакка чакырдылар. Бу Элеваторный гора дигән җирдә инде Чаллының. Без инде бардык. Безне кунак иттеләр, атна саен мунчага безгә килерсез, үз йортлары белән торалар. Менә шулай иттереп, ун ел буена атна саен диярлек аларда мунчада булып. Туганнарча яшәдегез. Туганнардан да болайрак булды аларның кабул итүе. Мин инде шулай дип әйтәм аны бөтен җирдә курыкмыйча. Балалары да шул хәтле ипле, акыллы булганнар инде аларның. Шунда инде 21-әр кеше булып китәдер мунчага. Икешәр бәлеш пешерәдер Хәлимә апа. Аның пешергән бәлешләре, пешергән теге төшләре, чәк-чәк дибез бит инде, шаккатмалы. Турцияләргә хәтле чакыртып, аның ниләрен алып китәләр инде, самолетларга салып җибәрәләр. Ул Мәскәүләр, Казаннарны әйтеп тә торасы юк. Андый да уңган, андый да чиста куллы хуҗабикәне әле бүгенге көнгә хәтле күргән юк минем. Икесе дә мәрхүмнәр инде. Урыннары җәннәттә. Кызганычка каршы. Урыннары җәннәттә булсын инде, оҗмахта булсыннар шул. Шул хәтле хәзер хөрмәт күрсәттеләр. Чаллыда менә шулай рәхәт кенә яшәдек без анда. Фән абый, менә Фәнир абый белән бергә тандем булып яшәвегез һәм эшләвегез дә бик зур бәхет бит. Нык зур бәхет ансы. Менә әле олыгайган көндә бигрәк тә. Ул инде кулыннан килгәнчә ярдәм итә. Абзый, нинди ниең бар, проблемаң әйтеп тор, кайгырма, нитмә, оялма дип, менә шулай гел бергә инде. Фәнир абыйның җырлары да шактый бит репертуарыбызда. Шактый, бик күп аның җырлары. Аның инде без инде теге дискларда чыгардык, флешкаларда да бар, радио, телевидениедә дә яңгырый аның җырлары. Мин телим дусларга. Әйе. Аның җыры бит Фәнир абый. Аның җыры, әйе, әйе. Илдар абый белән теге 70 яшендә безнең якка кайтып Башкортстанга инде, ул үзе Башкортстанныкы, Янаул районында, Туймазы, Шаран районнарында аның кичәләрен үткәреп йөрдек инде. Очрашулар Илдар абый белән. Без инде оештырабыз, Илдар абыйны чыгарабыз шулай матур итеп инде. Шигырьләрен укыды, шунда туган шигырьләр инде. Минем менә китабым чыкты инде, шунда Илдар абый дүрт шигырь язып бирде миңа инде. Әнкәйгә, миңа багышлап инде. Бик матур очрашулар булды менә, күңелдә калды инде. Менә шунда туган җыр инде ул Мин телим дусларга, аның инде тагын бар җырлары. Менә Фәнир абый репертуарыннан берәр җырны җырлап бирә алмыйсызмы, хотя бер генә бүлеген? Мин телим дусларга көннәрнең яктысын, төннәрнең айлысын. Күрмәсен башыгыз ялгызлык хәсрәтен, балалар кайгысын. Күрмәсен башыгыз ялгызлык хәсрәтен, балалар кайгысын. Кеше селкенеп куя инде шушы куплетларында. Әйе, бик Залда бит төрле кеше бар. Төрле кеше бар. Шулай, шулай. Шуны бик мәгънәле шигырьләр, бик көе дә җайлы, шулай итеп. Әйе, сүзләре дә матур, көе дә җиңел. Шул хәтле әйе. Менә бу менә балалар сезнең юлны сайламадымы? Улларыгыз? Аны инде хатын хәзер әйтә инде, берүк атагыз кебек артист була күрмәгез, берүк, берүк дип үстердем мин аларны ди. Менә мин көтеп, интегеп теге Яшәдем. Яшәп, әй, яшәдем, хатыннарыгызны бәхетсез итмәгез дигәндә, көтергә мәҗбүр итмәгез дигәндә. Улларыгыз кая? Улларыгыз кая хәзер? Бер улым инде гаиләсе белән Уфада тора, берсе Чаллыда яши, бер төпчеге инде үзебез белән әле, әле теге башлы күзле түгел. Булыр инде ул әкренләп. Тегеләрнең икешәр балалары бар, дүрт оныгы инде безнең. Улларыгызның исемнәре ничек? Руслан, Раушан, Румзан. Өч улым бар инде. Әйе, син бәхетле дисез, Фән абый. Шулай дип әйтергә кирәк, әйе, Аллага шөкер. Әйе, исән-сау булсыннар. Безгә кызыллык китермәделәр, менә мин инде алар белән бик канәгать. Әниләре тәрбияләде инде, мин атагыз шулай, атагыз болай, Әти авторитет. Дип шулай. Әйе, әти авторитет. Әйе, әйе, мин теге халык белән, ни белә бит инде. Әйе. Фән абый, менә Герман көе, сезнең башкарудагы Герман көе, ул инде татар халкының җыр сәнгатенең, мөгаен, киштәсенең иң түренә кереп урнашкан җырларының берседер. Илһам абый әйтте, тыңлады бер Сабантуйларда менә Арча районының хакимият башлыгы иде ул, Вагыйз Мингазов бит инде. Әйе. Ул һәрвакыт Сабантуйга чакырадыр иде. Анда Илһам абыйны, мине чакыра бит, мин тальян белән барам. Шунда мине ничек халык кабул иткән, Илһам абый карап утыра инде әкрен генә, аннан ул җырлап ала, аннан тагы мин җырлыйм, менә шулай итеп инде. Аннан инде теге бүтән җырчылар да килә торган иде инде. Җир шарында, диде, соңгы бомба, соңгы пуля бетми торып, бу җырың әле синең отставкага чыкмаячак, диде, шушы герман җырын тыңлаганнан соң. Бу сине бик күп еллар әле тамагыңны туйдырачак бу җыр, диде. Һәм шулай килеп, аның сүзләре рас дип әйтим инде. Әйе. 85 нче елны Бөек Җиңүнең 40 еллыгына Уфада тальян гармун бәйрәме үткәрдек. Аның сәбәпчесе ул вакыттагы обком партиянең инде өченче секретаре Таһир Исмәгыйлевич Ахунҗанов. Ул инде сугыш ветераны, тальян белән йөргән сугышта. Аркасында бит биш мешок та йөрткән инде ул аны. Берсендә ди, снаряд ярылып ди, авып киттем ди. Инде кай җиремә тидем икән дип үземнең ушым бар ди. Торып каранам, бөтен җирем дә исән ди. Аркадагы сумканы ачып карасам, гармун челпәрәмә килгән тальяным ди. Исән булсам, гомерем булса, кайткач, гармунга бәйрәм ясыйм дип әйттем, ди. И шундый урыннарга менеп бит инде, зур биек урынга. Менә аның проекты 85 нче елны Уфада тальян гармун бәйрәмендә инде 800 дән артык сугыш ветераны катнашты. Кайсының кулы ничек, кайсының аяк аксак бит инде, менә шулай үзләре уйныйлар, җырлыйлар бит инде. Менә шул, шул аларга зур бәйрәм булды инде бу бит. Итальянга инде һәйкәл дигән шикелле инде. Әйе. Шунда беренче нидә инде сугышка китү күренеше бар инде. Теге кул болгап озаталар апалар, хатыннар инде анда, сеңелкәшләр, без инде җырлап китергә тиеш. Менә шушы җырны Фәрзәнә апа Мөфтәдин абыйның шушы Сармана җырларын иҗат иткән инде. Әлдә дуслар бар әле, әрем исәрем тәме, сагындыра туган як. Бик күп җырларын җырладым инде аның. Менә ди, Фәрзәнә апаңда бер җыр бар ди, шул ярамас микән ди. Бездә ди бабайлар шулай гына җырлап утыралар капка төбендә. Солдат итеп алдылар, билгә каеш салдылар, бәхетсезләрне алдылар, бәхетлеләр калдылар. Развитие юк бит. Әйе, әйе, бая. Әйе. Бер көйгә бара. Бер теле бар тальянның, мин әйтәм, моны теленә басып теге икенче теге припев күгәрә килеп чыкты, кычкырып җибәрә дигән крик души. Әйе. Бәхетсезләрне алдылар дип. Менә бит ди, көй килеп чыкты ди. Менә шулай иттереп, ул җырны җырлап киткәннәрме сугышка, китмәгәннәрме? Ансын да белмибез. Менә шушы җыр белән мин кереп киттем. Шушы нидә инде сәхнә күренеше бит инде, ни бәйрәмдә инде. Аны телевизордан бик күп күрсәттеләр инде. Бу җырчыны нишләп бүгенге көнгә хәтле күрсәтмисез дип телевидениеләргә хатлар килә башлады. Шуннан әкренләп мине телевидениегә чакыра башладылар инде. Менә шушы герман җыры бөтенесенә дә юл ярды инде, бөтен минем иҗатыма да, и теге бүгенге көнгә хәтле ул җырны җырлыйм. Ничектер бер ире күңелем китеп кала ул җырны белән үземнең чыгышымны тәмамламасам, мин инде әйтәм, әтиләребез, абыйларыбыз, бабакайларыбыз сугышка киткәндә җырлап киткән җыр, аларның якты рухларына бер изге дога булып барып җитсен әле дип Әйтәм дә, шуннан җырлап куям инде. Анда ярты зал булмаса да, анда инде күзләре яшьләнеп тыңлап утыручылар бар аны. Фән абый, әйдә менә бүген дә шул җырның бер генә бүлеген җырлап китсәгез, куплетын җырлап китсәгез. Безнең авыл капкалары ачык торсын, япмагыз. Безнең газиз балаларны ятим диеп какмагыз дип. Ана шул куплеты инде Үзәккә үтә. Сискәндереп җибәрә инде. Әйе. Бу инде Күлмәгән Сөнне җырның һәрбер җырда булырга тиеш. Менә шундый бер теге Йөрәккә үтеп йөрәккә үтеп китә китә торган. Әйе. Бер-ике генә җыр булса да, или музыкасында, или сүзендә көйнең шундый бер әйбер булырга тиеш. Изюминка. Әйе. Ансы булмаса җыр җыр була алмый һәм ул ул җырны шул бер-ике җырлыйсың да туктатасың. Туктатасың. Халык кабул итми дә куя. Әйе. Ниндидер бер штрих өстәргә кирәк. Ансын инде җырчының үзеннән тора инде. Аны музыка теге композитор да, шагыйрь дә белмәскә может, язып бирәләр. Анан эшкәртә, эшкәртә, шуннан бер үзеңнән бер әйбер өстәп куясың. Мин шуннан китә дә барам. Мин аны күп үземнең җырларымда керттем. Һәм дә һаман да шуны дәвам итәм инде. Шуны сизеп инде теге халыкның миенә барып җитсен дип теге. Әйе. Фәридә апа әйткәндәй, йөрәктән чыкса гына йөрәккә барып керә ул дип менә шулай итеп мине. Әйе. Әйе. Кат-кат нитәдер. Тавышың бар, моңың бар ди. Йөрәгеңне чыгара белмисең. Җырның эченә кереп җырларга кирәк бит. Әйтә белергә кирәк бит, дип моны шулай итеп. Ул театр артисткасы. Безнең теге Гафури театрында уйнаган иде чакта. Менә ул театр артисткасы булу, ул тагын зур бәхет инде җырчы өчен. Ул сүзнең һәрбер тәмен белеп. Хәния дә шулай бит инде менә. Хәния дә шулай. Зифа Басыйрова да шулай. Ул бит аларның җырлары бөтенләй икенче теге. Беренче тыңлауда ук йөрәккә барып керә. Фән абый, менә шактый гомер яшәлгән, Аллага шөкер. Аллага шөкер дип әйтергә кирәк, әйе. Биш дистә ел сәхнәдә торган. Әйе. Татарстанның халык артисты исеме дигән зур дәрәҗәле исем бирелгән. Әйе, Аллага шөкер. Татар халкы Фән Вәлиәхмәтов дигән җырчыны белә, ярата, хөрмәт итә. Менә сез бүгенге тормышыгыздан, бүгенге яшәешегездән Канәгатьме? Сез бәхетле кешеме? Бәхетле дип әйтергә кирәк. Менә һаман халыкка кирәклегемне әле менә әле яңарак кына мин Әнвәр Нургалиев белән бит аның чакыруы буенча Казанда дүрт концерт, Чаллыда дүрт концерт бирдем. Халык инде басып кул чабып каршы ала һәм озатып кала. Зур бәхет бит инде ул. Әлбәттә. Әйе, минем яшьтәге җырчыларга. Инде безнең күбебезне онытып та бетергән, белүче, белмәгән җырчылар да күп. Кайчандыр булып, алар да бар бит, исәннәр әле. Аларның исемнәрен әйтсәң дә белмибез диләр. Хәзерге яшь буын бигрәк тә инде. Әйе. Әле бүген дә һаман шушы кирәклегемне тоеп яшәү ул зур бәхеттер дип уйлыйм мин. Бу эшемне, шушы җырчы һөнәрен үземә сайлавым белән дә хәзер инде теге әнкәй әйтә торган иде, таптың инде эш. Семьядан аерылып, шул да булдымы, кеше эшләгәндә йоклап, кеше йоклаганда эшләп, менә шулай дип утыра торган иде инде ул. Әй, хәзер инде шушы яшькә җитеп, шул хәтле җыр ярты гасыр җырлагач, бәхетсезмен дип утыра алмыйм инде, Аллага шөкер. Җитәкчеләр күрделәр, тиешле дәрәҗәле исемнәр бирделәр. Мин бик зур рәхмәтле менә Минтимер Шәриповичка. Аның кулыннан биш дәүләт, Татарстан дәүләт бүләге алдым инде мин. Нинди бүләкләр? Ике мактау грамотасы, меңьеллыкка Бит инде медаль, атказанган артисты һәм халык артисты. Әле өченче ел Акбуе авыллары Сабан туенда Фәрит Хәйруллович Актанышка килеп, шунда бөтен кеше алдында миңа мактау грамотасы, Дәүләт Советының мактау грамотасын бирде. Ансы да зур Әлбәттә. бүләк бит инде. Әле ул актанышларга зур рәхмәтемне әйтәсем килә. Менә форсаттан файдаланып дип әйтим инде. Актанышта туып үскән Дужан Ахметович Мусин мине җырга өйрәтте Уфада. Ул үзе сәнгать институтын бетереп, җыр бүлеген укытучы булып, беренче үзенә алды, иң беренче эшли башлаган көннән үк. Һәм аның беренче чыгарылышы инде мин. Без ничә кеше чыктык инде. Мин инде шул шушы халык җырлары белән филармония җырчысы булып киттем. Анда инде опера җырчылары да бар, анда бүтән төрле җырчылар да булды инде. Һәм инде аңа бик зур рәхмәтле. Һәм шул ук районда туып үскән Минтимер Шәрипович биш дәүләт бүләге бирде. Әйе. Актаныш җирлегендә Фәрит Хәйруллович килеп миңа бит инде Дәүләт Советының Мактау грамотасын бирде. Моны ниндидер бер ни бар бит. Мин аны Актаныш белән бәйле нәрсәдер бар. Чөнки Сөн елгасы безнең Шаран районыннан башлана һәм Агыйделгә коя Актаныш районында. Менә бит. Менә кайдан башланып, кайда ничек иттереп Әйе. Шушы Актаныш белән бәйләгән. Бәйләнгән менә ул Ходай Тәгаләдән бер ниндидер ни булгандыр инде. Әйе. Менә шулай иттереп мин актанышларга менә үзеннән үзе шундый килеп чыкты һәм аларга зур рәхмәтле инде мин. Анда туып, менә шушындый зур өлкәләрдә эшләгән, ил хуҗасы булган Минтимер Шәриповичка, Тавышымны матур итеп куйган Дужан Ахметовичка инде. Анда бездә бит инде укыганда хорга гына әзерлиләр иде. Син ди хор җырчысы була алмыйсың, синең тавышыңда моң бар, халыкка кирәк. Минем тавышка бик тимәде ул, теге кычкыртмады инде. Җайлап-җайлап кына халык җырларын шунда, шундыйлар белән генә мин барып чыктым. Мине укуын инде дүрт ел укыдым. Менә бөтенесенә дә рәхмәт. Халкыма рәхмәт, һаман яраталар, һаман кул чабалар, аркадан сөеп китәләр урамда очрасаң. Рәхмәт, бәбкәем. Әтиемнең бик яраткан җырчысы идегез, дип карточкаларга төшәләр минем белән инде концерттан соң кереп. Алар юк инде дип, сәлам әйтегез дип әйтәм дә инде, әйтер идек тә, юк бит инде алар менә шулай дип, сезне гел яраттылар дип. Мендәр астында гына кассетаңны тотадыр, әткәй. Мин җырлый башласаммы, битсәңме, тавышланмагыз дип, Фән җырлый дип, радионы нык итеп ачып, менә шулай итеп, шундый ниләр бик күп инде теге. Әтиләрен сагынып, әниләрен сагынып, искә төшереп теге. Ностальгия дип әйтим инде менә шул. Минем җыр белән шактый гына буын тәрбияләнде дип тә мин горурлана алам бит инде. Минем җырларны җырлап табыннарда Әйе. туганнар белән кочаклашып җырлашып утыралар. Менә юкка үпкәләгән булып ятларга китәсең Әйе. дип. Аны Аны мине мине үзеңне үзеңне дә дә гай бәхетсез. итәсең бит. Әйе, Әйе. бу Салават та җырлады инде моны. бөтенесе дә җырлый әйе Әлфис аны. Кыямов та җырлады инде моны. Әйе, нидә аның теге тарихы да кызык кына. Себердә йөрибез гастрольдә. Нефтеюганскида Винер Мөхәммәдиев дигән җегетебез безнең Ярмәкәй районыннан композитор шунда яши. Әле дә шунда инде ул. Менә ди шундыйрак җыр бар иде. Аның сүзләре икенче юк. Газетадан шигырь тапкан да шуңа җыр язган. Теге шигырь белән бер нәрсә дә әйтеп булмый. Ну, бит инде читтә булгач, шигырь табу, Авыр. сүзләре табу бик авыр бит инде. Шуннан мин кайттым да Вәлит Илембәтов дигән кызык мәзәк Күп эшләде инде ул бик теге җор телле башкорт егете, Зиянчура районыннан безнең шигырьләр иҗат итә. Җуа ит, мин әйтәм, матур иттереп шушыңа менә минем мәхәббәт бар мин әйтәм. Шулай шулай. Армиядән җегете кайтты да кайсыбызны сайлый белми, шундый вакыт. Шуңа багышлап җыр языйк әле. Моны әйттем дә, тарихын сөйләдем дә инде. Бу шушы шигырен язып бирде. Шуның белән җырлап киттем инде мин. Халыкка нык ошады. Әйе, ошады, шәп җыр ул. Ул бит һәрбер язмышта һәрбер кешенең ниендә була бу. Тик аны мин үземне дә бәхетсез. Кыз кайсын сайларга белми. Әйе. Икесе дә әйбәт, нәрсә инде монда. Шулай иттереп, ул җыр белән бик күп кенә теге еллар популярлыкка өстәлде инде ул Сарманайдан соң булды. Аннан инде әлдә дуслар бар әле, әрем исәрем теме Роберт Миңнуллин шигыренә инде менә шулай дәвам итте инде, дәвам итә һаман да. Менә шул заказ белән дә яздырам инде, сүзләрен әйтеп, шушы темага җыр кирәк дип. Анысына инде Зифа Нагаева инде. Әйе. Әйтеп тә бетерәсең, стоп ди, тегермән үзем дә хәзер тартып алам ди дә. Шундук көе дә чыга, җыры да чыга, мә җырла. Әйе. Менә шундый уникальный кеше. Мин әйтәм, сиңа аналог юк бу дөньяда. Әйе. Син алыштырырдай пока әле кеше тумаган. Шулай. Бик матур аның җырлары, сүзләре. Җырлары мәгънәле шундый. Әйе. Әйе. Шундый хәлләр, менә шулай. Фән абый, менә без сезне чын күңелдән юбилеегыз белән котлыйбыз. Рәхмәт. Әле озак еллар кирәкле һәм кадерле булып яшәгез. Татар халкы сезне ярата. Җырларыгыз шәп. Менә Ходай Тәгалә сезгә сәламәтлек бирсен һәм озын гомер бирсен. Рәхмәт. Чакыруыгыз өчен рәхмәт. Исән сау булыйк. Әңгәмәләшеп утыруыгыз өчен рәхмәт. Исән сау булыйк. Шулай булыйк, амин. Рәхмәт. Рәхмәт. Бүген безнең Дөнья студиясендә кунакта бик күпләребезнең яраткан җырчысы, Башкортстанда яшәп иҗат итүче татар җырчысы, Татарстанның халык артисты Фән Вәлиәхмәтов булды. Ә мин Гөлназ Шәйхи бүгенгә сезнең белән саубуллашам.